Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына без Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Розалия Вилдан кызы Узбекованы чакырып алабыз. Бүген тормыш көндәлегенә аның 2 бишле куела. Әлеге матур юбилее белән шын күңелдән аны Хәмдия апасы, Камил абысы, Шамил абысы, Камила апасы, Гөлфия апасы гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле сеңелебез 1969 елның 8 февралендә Иске Кулатка районы Урта Терешко авылында якты дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, йомшак күңелле, ылы йөрәкле якыныбыз шәфкать тоташы һөнәрен үзләштерә. Бар гомерен кеше сәламәтлеген саклауга багышлап, шушы тармакта бүген дә Ульяновск өлкә хастаханәсендә намуслы хезмәт сөрә. Язмыш дигәннәре аны артык башыннан сыйпап назламады. Тормыш юлында очраткан, яраткан тормыш иптәшендә ул бик иртә югалтып, бер ялгызы 2 татлы кызын, Регина белән Гөлнараны чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерде. Билгеле, ялгызына әни дә, әти дә булырга аңа җиңел булмагандыр. Тик ул бирешмәде. 2 кызына да югары белем бирде. Икесе дә инде үз гаиләләрен булдырып, әниләрен шатландырып яшиләр. Регина белән Ленар, кызлары Камилла, уллары Ильясикны, ә Гөлнара белән Никита, 2 кызлары Алина белән Ангелинаны үстерәләр. Розалия безгә килгәндә, ул безнең племянницабыз кебек түгел, ә бер туган кеше сеңелебез шикелле бик якын һәм кадерле. Бик еш кына безне кунак итәргә ярата. Аның уңганлыгын гына белсәгез иде. Тәмле ризыклар пешерү осталыгы канындадыр. Моңлы сандугачыбыз матур җырлый. Бар бәйрәмнәребезнең дә күрке, бизәге булып тора. Еш кына без бергә ял итәргә дә йөрибез. Шөкер, аралашуыбыз бик тыгыз безнең. Сөекле сеңелебез, сиңа иң беренчедән саулыклы озын гомер телибез. Ах дип үстергән балаларыңның бары изгелеген, игелеген күреп кенә яшәргә язсын. Алда сине көткән гомерең ак, саф булсын. Без сине гомере буе киң күңелең, ылы йөрәгең өчен яратып, хөрмәт итеп яшәдек. Башкалар медицина тармагында эшли дә алмый иделәр билгеле. Гаиләбез өчен син бик кадерле кеше. Я Раббым, алда да бер-беребезне камап, кадерләп, хәлләрне белешеп, туганлык җепләрен саклап яшәргә язсын. Бәхетле бул, иманлы бул якыныбыз. Розалия безгә 55 ышанып та җитмибез. Нинди икән теләк телик, шуны һаман белмибез. Белер өчен уйлар төрле, барысын бераз, ниләр генә теләсәк тә, һәммәсе дә ул бик аз. Аппак карлы кыш аенда син дөньяга килгәнсең. Әллә шуңа күрә микән бик ягымлы икәнсең. Хөрмәт иткән хезмәттәш тә, бик яраткан ана да, сөекледән дә сөекле безнең өчен туганда. Кутлы булсын юбилеең, телибез изге теләк, якыныбыз бездән булсын матур җыр, олы бүләк. Хөрмәтле Розалия Вилдановна, юбилейлы тантанагыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көн, Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләре генә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Син тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле.
külä ayılmaya Sinin tırmış kugengede Haman şulay yakıtı yollar Nasip bulsun üzüne Rahatlanıp tağın Kilip tarsın yaşise Baxtlar bulsan gümürlü Gümürün baxtlı Rahatlanıp tağın Kilip tarsın yaşise Baxtlar bulsan gümürlü Gümürün baxtlı Baxtlar bulsan gümürlü Gümürün baxtlı Tuğan günün bilen seni Tuğan gün Oh Яраткан апабыз Розалия Вилдан кызы Узбекованы biz барша племенник һәм племенницалары да котлап, айрым теләкләр юлларга ашыгабыз. Розалия апабыз кебек ачык, шат күңелле, ылы йөрәкле кеше бик сирәктер. Ул заманадан калышмыйча, яшьләр белән дә, үзеннән олылар белән дә уртак тел таба ала. Безнең һәрберебез өчен үз балалары сыман яратып кайгырта. Кайгыда да, шатлыкта да ул иң беренче ярдәм кулын суза, юатыр өчен сүзен таба. Бүген сөеклебез сиңа 55 тула. Бу бик матур саннар. Син әлеге бишлеләргә билгеле лаеклы да. Кояш сыман елмаеп торган йөзең авыру кешеләрне дә дарусыз дәвалый ала торгандыр. Күпме кешеләргә яхшылык кылып ярдәм иттең. Шуның кадәр сиңа карата да бар кешеләр дә михрибанлы һәм ярдәмчел булсыннар. Алда килә торган бар көннәрең дә аяз, төннәрең йолдызлы һәм тыныч булсын. Без сине барыбыз да яратабыз. Хыялларың, теләкләрең чынга ашып, бала оныкларының кадерен, ихтибарын һәм ихтирамын күреп узак яшә. Безнең белән бергә булып аралашып торыйк. Бер көнлек дөньяны матур килеш, кунак буларак, аралашып, күңелләшеп, бер-беребезгә начарлык кылмыйча алда яшик. Бәхетең ашкынып килгән ташу сыман бар гомереңә җитәрлек булсын. Саулыгың бер үк какшамастай тау кыясыдай нык булсын. Бар хөрмәтебез сиңа. Бәхетле бул, сәламәт бул якыныбыз. 55-не күп димә. Бик гүзәл гомер чырыгына ул. Алтынга тиңләнеп, яратып һәм яратылып яшәргә, хатын-кыз тәхетеннән төшмәскә насыплар кылсын. Иң сөеклебез, иң якыныбыз, иң гүзәл кешебез безнең. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Тормышыңның көндәлеген ачык куй, курыкмыйча. 25-лене лаеклы куйдыр син, уйламыйча. Бар якыннар янәшәңдә тагын ни кирәк булсын? Тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган тулсын. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, улы шатлык, тыныч көннәр теләккә. Хөрмәтле Розалия Вилдановна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Күркәм җыр да бары сезнең хөрмәткә генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең бүген иң бәхетле көнең, ниләр генә бүләк итәйем. Кояшның нурларын, дәртле яз җырларын бүләк итеп сиңа илтәйем. Туган көннәр килсен, елмайсын һәм көлсен, дус-ишләр һәм якын туганнар. Чәчәк һәм бүләккә, изге теләккә, җырманга күмелсен табыннар. Туган көннәр килсен, елмайсын һәм көлсен, дус-ишләр һәм якын туганнар. Чәчәк һәм бүләккә, изге теләккә, җырманга күмелсен табыннар. Туган көнең бүген иң бәхетле көнең, ниләр генә сиңа теләйем. Исәнлек һәм саулык, тазалык һәм байлык, саф мәхәббәт телим гөлкәем. Туган көннәр килсен, елмайсын һәм көлсен,
dost işler hem yakın tuğanlar. Çeşek hem büleke, izgı tileke, Jarmonga kumelsin tabınlar. Günler ışa şiirdey, gümür iki kilemey, kilgan gümür matur yaşalsın. Har kilgen tuğan gün, şortlıklar kiltirsin, beyram bulup eyde yaşnasın. Tuğan günler kilsin, yılmaysın hem gülsün, dost işler hem yakın tuğanlar. Çeşek hem büleke, izgı tileke, Jarmonga kumelsin tabınlar. Tuğan günler kilsin, yılmaysın hem gülsün, dost işler hem yakın tuğanlar. Çeşek hem büleke, izgı tileke, Jarmonga kumelsin tabınlar. Jarmonga kumelsin tabınlar.